Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Александр Ключуров, танылган композитор, талантлы дирижер һәм пианист, күп санлы музыкаль әсәрләр авторы. Казан губернасында туган, башкалабызда узган гасырда иҗат иткән бөек шәхес. Ә бу фотоларда исә аның тулы адашы, шулай ук Александр Ключуров. Монысы исә 1980 елларда Сахалиннан Татарстанның Алабуга шәһәренә, хокук саклау өлкәсендә тикшерүче булыр өчен биредәге милиция мәктәбенә килеп, аны тамамлап, кайчандыр Казан шәһәрендә җинаять эшләре ачу буенча тикшерүче булып хезмәт иткән булдыклы кеше. Бүген сүзебез аларның икенчесе белән бәйле. Төгәлрәк итеп әйтсәк, Александрның тормышына татар сулышы өрдергән хәләл җифете. Нәкъ менә фотодагы сыман мөләем һәм ягымлы татар кызы, ә соңрак татар милләте арасында төпле үз урынын тапкан тәҗрибәле ханым, Туймазы татар дәүләт драма театры артисткасы Римма Ключерева хакында булачак. Александр белән Римма бердәм тормыш юлларын Татарстанның Алабуга шәһәрендә башласалар да, аннан соң инде күп сулар аккан. Казан, Сахалин, Башкортстан калаларында да яшәгәннәр алар. Бүгенге көндә Римма Ключерева туган якы Туймазы шәһәрендә дөнья күрә һәм иҗат итә. Альберт әфәнде, менә мин сезне үзебезнең Туймаздагы татар дәүләт драма театры бинасы янына алып килдем. Мин шушы театрда эшлим инде күп гомер. Мин аның иң беренче монда эшкә килгән актрисасы. Бу бина инде хәзер безнең икенче минем bütün артистларның икенче туган йорты. Чөнки без монда бөтенебез бергә матур, тату, иркенләп шундый иҗат итәбез. Әкиятләр шундый матур бара. Мин бу әкиятләрдә әле шундый билгеле менә шунысын әйтергә кирәк. Мин Золушка спектаклендә фея ролен башкарам. Шуннан соң тагы бер безнең бик матур Морозко дигән спектакльбез бар. Ул Морозкода мин алмагач ролендә тоже шундый. То бер икенче бер вакытта булдым Күбәләк ролендә. Менә теге картайганнырак сайын җиңелрәк рольләр бирә башладылар. Җиңелрәк шундый. Артистларны кебек сезнең балалар да биредә үскән булса кирәк. Билгеле, мин менә шунысы үзенчәлекле. Мин беренче актриса булдым, балаларын җитәкләп килгән. Ике баланы җитәкләп килгән беренче актриса булдым. Шуңа күрә минем балалар үзем белән гастрольләргә җирделәр, үзем белән булдылар, үзем белән бөтен авырлыкны күтәрделәр. Улым әле сөйләшә белми башлаган чагында да Хәмдиянең Аккалфак спектаклендәге урамда уйнап йөри, таш алганда җәһәннәмнең төбенә китсен ди. Аккалфактан рольләрнең сүзләре белән шундый сөйләшә. Шуңа күрә аның теле ачылды, шундый литературный әдәби белән. Татарстан миңа бик якын, Альберт әфәнде. Мин анда, ул минем туган авылга ул аша гына Татарстан. Шуңа күрә без мәктәп менә Илчинбәт авылы, Актаныш, шуңа күрә алар аша, Урысу, Бөгелмә, менә безгә бик якын. Без укыган чагында китаплар алырга Тимер күпер аша без җәяү Татарстанга чыгадырык, чөнки Башкортстаннан китапка Татарстанга чыгадырык җәяү 2 сагать чыга торган күпердән. Вакытта транспорт юк, башка транспорт юк, шәһәргә дә җәяү киләдерик. Римма ханым театрда булачак интервьюга әзерләнгән арада мин һава сулап керергә булдым һәм якында гына урнашкан Туймаздагы ял паркларының берсенә юл алдым. Монда зоопарк диярсең, нинди генә кәефне күтәрердә җан ияләре юк. Әнә татар белән башкортның яраткан аты кешнәргә әзерләнеп тора. Елның символы үгез, хуҗа булуын күрсәтеп, аерым зур нигезгә менеп баскан, матур итеп ясалган эте, маймылы, пышые, боланы да һәммәсе бар биредә. Театр бинасында мине хәтта алтын балгы да көтә иде.
үзе түгел балыкны. Жәл, эш теләкне үтәтеп булмый инде болай булгач. Ә безнең бүгенге геройыбыз сүзләренә язылган нәкъ менә алтын балык исемле матур бер җыр. Узып баруым аны кабатлап, репетиция ясаган вакытка туры килде. Һәм мин туктап, рәхәтләнеп тыңладым театр артисты Риманың хезмәттәше Айрат Солтановның уйнап җырлавын. Хезмәттәшләре ничек кенә тәсвирләмәделәр Рима ханымны. Театр директоры ул сәхнәдә ак кошларда йөзә ди. Кемдер канатлары бардай оча ул ди. Ә берәү исә бигрәк кызык әйтте, күпләп килгән чәчәкләрне матур итеп кыша ди. Бу кеше сөйләгәннәрне бары тик мин кабул иткән хистә исерләр. Тамашачыларга исә театр артистлары геройыбызның хезмәттәшләре фикерен үзләренә тыңлап карау мөмкинлеге бирәбез. Ул кояшлы, шундый ачык йөзле. Рима Ключерева ул безнең театрга нигез салучы кешеләрнең берсе. Ул шундый шәхес әйме, менә сәхнә өчен туган шикелле тоела. Ул сәхнәдә йөзә, оча. Ул шундый көчле шәхес, үз позициясын яклый торган шәхес. Мин аны ана буларак та бик яхшы беләм. Чөнки без аның кызы белән бергә укыган идек. Без менә егетләр белән карап торабыз, әйме. Рима Ключерова сәхнәгә чыккач та шундый прямо матур. Яш чагында ул салу шибәр татар кызы булган дип күрәбез без аны. Анда француженканың шалымнары бар, мәсәлән, какой-то вот сексапильность дип әйтәйекме. Итальянкаларның темпераменты дип әйтәйекме. Безнең башкорт татарның тормышчанлык дип әйтәйекме. Урыс актерларга хас турылык, киң күңеллелек урысларның мәсәлән. Именно татарларга килгәндә тыйнаклык. Ул ханымда барысы да бар. Барысы да бар. Анарга Ходай тәгалә ачып, һәммәсен дә тутырган, һәммәсен дә шунда бикләп куйган. Кызым үсә төшкән сайын әкрен генә үзенең булдыкларını чыгарып барысы. Тормышта әз генә оялчан кебек миңа ул менә сәхнә миңа шул хәлле үзгәрә, шул хәлле матурлана, шул хәлле мөлаемләнә, иркенәя. Ул бөтен кешенең дә тормышына яз алып килә. Мәсәлән, без монда янып пешеп эшләп утырган вакытта, эш дәврендә бит һәр вакыт уңгына булып тормый, кай вакыт килеп чыкмый, кай вакыт төрле эш процесслары була. Менә шулай без эшкә батып, авыр уйларга бирелеп утырган чагында, ул безнең бүлмәбезгә килеп кереп, исәнмесез кызлар дип исәнләшә дә, бездәге авыр атмосфераны таратыбрак җибәрә. Безнең белән әкрен генә безнең нәрсәләр эшләве без белән кызыксынып, үзенең киңәшләрен биреп, безне башкачарак уйларга да мәҗбүр итеп куя. Менә ничек итеп шул бер шундай матур хатын кызда шундай төрле сыйфатлар бар. Менә шушына мин әлегә хәтлек шуны шишәлмәдем. Нигә мин әйтәм, аның шундай тавышы серле һәм моңлы. Ул шигырь яза. Аның китаплары чыккан күп кенә. Бер заман мин әйтәм, Рима ханым, миңа менә шигырь кирәге, мәхәббәт турында, тагында мин темаларын әйттем дә, ул миңа үзенең китабын бүләк итте. Шул китапны ачып мин укыган, мин шаккаттым. Ул шигырь юллары да бик талантлы, бик матур, үзебезчә, аңлаганча яза икән. Менә минем яраткан шагыйрем Пушкин просто гениальный дигән сүз бит инде. Рима ханым да гади һәм дә шәп. Сезнең фамилиягыз Ключерева. Бу музыка белән бәйлеме берәктер? Бу фамилияны миңа иптәшем бүләк итте. Минем үземнең фамилиядә алай ни түгел, төшеп калганнардан түгел. Үземнең фамилия Рима Камаева. Камаева. Әйе, ул да билгеле фамилия, бик матур
яңгырашлы. Казанда мин шул фамилия белән укыдым. Студент вакытлары шунда Казанда үтте. Шуннан Казанның институтын бетереп укытучы булып Алабугага кайткан идем. Нинди институтта укыдыгыз сез? Сәнгать. Институт культуры дип атала инде ул. Институт культуры 80-нче елларда тамамладым мин аны. Аннан мине укытучы итеп Алабугага җибәрделәр. Менә шунда Алабугада анда бар милицейская школа. Милиция мәктәбе бар. Анда вот шәп анда егетләр укыйлар. И без Шул егетләрнең берсе Александр Ключерев. Сахалин егете иде. Сахалин егете. Александр Ключерев Сахалинда да булган икән. Сахалин егете. Әмма ләкин аның төп чыгышы Мәскәү. Менә бездә бит инде танылган Александр Ключерев музыкант бар, композитор. Менә аның туганлык җипләре ничек микән, мин шушыны һаман белеп бетерә алмадым. Мәскәүдә иптәшемнең туганнарында булганда аларның нәселләре бик күп, менә Ключеревларның нәселләре. Шуңа күрә бәлки бер нәселе аларга да килеп бәйләнгәндер. Менә хәзер искә төшерәсез, менә кайтып, миңа Александр Ключерев, композитор түгел, следователь, шулай сөйләдем. Менә мин шундый тикшерү эшләдем. Мин аның бер генә бик нык сораштырмыйдыр мин, ул да сөйләргә яратмыйдыр үз эшен. Мин бер генә нәрсәне отып калдым аның неннән. Җинаятчы үзенең җинаят эшләгән урынына кайта дигәнне ул миңа төп яхшы итеп аңлатты, чөнки гаражны ачып нәрсәдер урлаганнар да, и алар бит инде мондай штатский костюмда йөрмиләр, формада йөрмиләр, алар следовательләр. И ул да килгән дә карап тора икән инде иптәшем. И шунда бер малай уже тоже шуны, укыганнар бит инде алар айырырга кем икәнен. И сразу буны эләктереп алган да тегеләр әле яңа гына үлчәп, там тамгаларны алып, кул ниләрен алып эзләп җириләр икән инде. Все, закрывайтесь, менә уже табылды дип әйткән инде. Иптәшем Александр, ул шундый профессияда эшләсә дә, ул бик шаян, шундый музыкаль кеше иде. Сахалинда торды. Бер мәлне милиция көне 10 ноябрь безне зур бәйрәмгә чакырдылар. Иптәшем сәхнәдә оркестр, элек бит живой оркестрда уйныйлар иде, мин өстәл артында. Шуннан соң берсе килеп чакыра биргә, мин биргә нык яратам. Вальс Рима ханым, менә әгәр дә режиссерлар сезгә 20-25 яшьтәге бер кыз ролен башкарырга тәкъдим итсәләр, сез үзегездә көч тоясызмы бу рольне башкарырга? Менә шуннан башласам килә җавабымны иң башта, сезне дә әзрәк көттөреп. Менә бу тапшыруга әзерләнгән чагында мин билгеле көзгегә карыйсың бизәнәсең бит инде, әзрәк кенә. Мин соңгы елларда гел 80 яшьлек әбиләрне уйнадым. Әлдермештән да әбиләр, дигәндә дә әбиләр, урманнарда да әбиләр, монда да әбиләр, һәрберсенең үзенчәлекле әбиләр билгеле. Шуннан көзгегә караган идем, үземнең возрастны чыгып чыгара алмый тордым. Но режиссерлар шундый бер кызны уйнарсың дисәләр, әлбәттә торып карар идем. Йөреп карар идем. Билгеле, кайын янына басыр идем. Альберт әфәнде, сез мине бүген бәлки кичкә чакырырсыз берәр җиргә. Әлбәттә. Шулай дип, билгеле тормышта артист бит инде үзгәрергә мөмкин. Кыяфәте белән дә, Аллага шөкер. Әле мин уйлыйм, мин бик нык күп хәрәкәттә итә алам. Үзегез беләсез, мин сәхнәдә биюче, икенче профессиям биюче. Шуңа күрә Аллага шөкер, теге дөбердәтеп биеп тә була. Бер үземнең яшемнән бер 20 яшьне кичерә алам дип уйлыйм. Әгәр дә уртага салып сөйләшсәк. Драма театрында эшләсә дә шаян хатын булып чыкты безнең бүгенге героебыз. Көлдереп, үтерә язды үземне. Шәһәребезнең җәмәгать мунчасына барсам, аркасын ышкып китим әле шул яраткан артисткабызның дип, таныйлар мине туймазыда дип сөйләр име.
Үзе елмая, көлә, әллә шаяра, әллә чынлап сөйли, аңламассың. Ә безнең Туймазы буйлап сәяхәт дәвам итә. Туймазы, маза, шәп дигән сүзне аңлата. Маза, шәп. Безнең бүгенге геройбыз сөйләгәннән кала Туймазы шәһәренең исеме барлыкка килүе хакында тагы берничә җитди фикер яшәп килә. Аның беренчесе суга сусаган табигать белән бәйле. Туймазы тирәле күп санлы таулар урнашкан җирлектә ни өчендер су җыелып калмый торган булган. Бар булганын үзенә сеңдереп алган. Шуңа да Туймаз җирлекне истә тотып шәһәргә Туймазы исеме биргәннәр. Ә менә кайберәүләр исә биредә кайчандыр ашап та туймаган адәм яшәгән. Шуңа да шәһәр Туймазы исемен алган дип сөйлиләр. Кемгә ничек? Миңа исә бу вариант бөтенләй ошамый. Шуңа да мин аны башта язып, ә соңрак сызып аттым блокнотымда. Ә сезгә, хөрмәтле тамашачылар, башка бер кызык күзәтүем хакында җиткерәсе килә. Римма Ключерованың икенче йорты булган театрның янәшәсендә генә урнашкан башмак турында. Юк, дуслар. Мин сөйләгәнне ишетеп, дөрес аңламыйча ялгышмагыз. Бу очракта сүз танылган театраль әсәрнең исеме Башмагым спектакле яки Санта-Клаус бабайның аягындагы башмаклар хакында түгел. Аңламыйча, бу башкортның Макдональдс ахыры. Тәмлеме мондагы ризыклары, әллә юкмы, һич кенә дә әйтә алмыйм. Өлгермәдем авыз итәргә. Һәр хәлдә безнең эш пишмакка җитмидер инде. Яна бүгенге геройыбызга әйләнеп кайтып. Тормышта да тик тормас, иҗатта да гел эзләнүдә ул. Һәм иң мөһиме, эзләгәнен таба, уйлаганын тормышка ашыра да белә. Соңгы арада безнең геройыбыз берничә татарча кинофильмда да төп рольләрне башкару бәхетенә ирешкән. Бу аның үзенең эчке кичерешләре. Ә башкалар күзлегеннән карасаң, лаек булган дисәк, дөресрәк булыр. Шундый киноларның берсе Тирән мәгънәле нигез йорт фильмы Төркиядә уздырылган дәрәҗәле бер конкурсның махсус премиясе белән бүләкләнгән. Белгечләр әйтүенчә, бу уңышка ирешүдә фильмдагы төп рольләрнең берсен Сония әбине башкаручы Римма Ключерованың өлеше дә зур. Инде кинодагы нигез йорттан Римма Ключерованың әтисе яшәгән Бәйрәкә Түбә авылында урнашкан нигезгә юл алыйк. Безнең геройыбызның күп еллары шул җирлектә узган. Биредә дә истәлек хатирәләре байтак булса кирәк. Туган авыл инде бу хәзер. Туган авыл. Мин Туймазда тусам да, военный аларның гарнизон булганда, гарнизон киткән Куйбышевка, Анкин белән кайткан авылга. Кей бабакай янына шушында. Бу инде әткенең 3нче, бу нигездә шушы хатада 3нчеме, 4нчеме йорт үз колы белән салып тергезде шушында әтки. Бу сезнең истәлек, яшьлек истәлек хатирәләрен саклый торган йорт инде. Шуңа күрә без монда җыелышып һәр вакытта да яңа елны да монда каршылыйбыз, бөтен бәйрәмнәрне монда каршылыйбыз. Илһам алып китә торган урын инде. Менә бу кырыйда, менә бу сул якта зур клуб иде. Ул концейлер булган элек, аннан клуб ясадылар. Әнкиләр яшәгәндә, мин кичкенә чагында, менә безнең тәрәзә шул клубка чыгадыр, мине нигә кровать нина тоттыралар иде, нидән бәйләп, итәгемнән бәйләп, үзләре клубка уйнарга аткан алып кичек битәләр, әнкиләр бейләр, җырлайлар шунда, и мине карап кына тор, шуннан җылама дип мине калдыралар иде. Теге роддомнан кайтканда шул кадәр спокойно, шундый, как будто все так надо дигән шикелле. Артистка булырга ничек җибәрдегез? Орышмадыгызмы? Юк, мин вообще кеше үзе бит хәзерге заманда что хочет. Ул бийдери ул. Ак елгасы. Әйе. Теге зур балыкны ничек тотканны бер итсез белә генә сөйләп күрсәт әле. Җәем балыгы ул где-то ничә километр икән ул? 50-дән артык. Артык. 2 метр 46 сантиметр буян. Аның буен нык белән минем. Чыгарырга кирәк әйме. Кимәгә салырга кирәк. Әле бит суда ул. Шуннан мин әйтә. Нәрсәгә җитмәгән икән инде. Әйе, мин әйтәм, нилегә син мин әйтәм, балыкка карап тор. Ул мен әйтәм, чөптә китәр кимәдән дә мин әйтәм. Хәзер ап килергә кирәк миңа сит, моны кертер өчен. Шуннан батыш хәзер ярар тиз генә мин сит алып килдем. Керттек ситкә.
Коя инде моңарга якын барып булмай бу ишра. Да то көчле шул кадары. Бей 2 метр falan сантиметр буе. Авырлык тоже аругына яның. 50-дән артык инде. Артык. Сабанты иртәгә буласы көнне иде. Бөтен авылга кунаклар кайткан иде. Күп халык иде. Һәрберсе килеп карый, һәрберсе фотога төшә шул балык белән. 2005 ел ул. Ишиганда үзе бер сабантой булды инде. Сез бәхетлеме? Бәхетлеме? Әтке, тормышта һәр вакытта да бөтен менә каршылыкларны, бөтен теге авырлыкларны теге шаянлык белән шундай иттереп үткәрә белә торган аның гадәте бар. Менә әле тракторда эшләдең әтке шулай бит. Аннан 84 яшькә килеп җиткәчтен мотоциклда йөрделәр дә хәзер бер мәлне кинәт кенә все оказывается, машина, то есть мотоциклда йөрергә уже авыррак, яңгыр ява, и машинада йөрергә кирәк. Үзем өйрәнеп, мин дә права алырга туры килде. Атки белән бергә ул 84-тә, мин ничәдә 60-тан. Бу сәяхәттә безне сокландырышларның берсе төп героебызның 91 яшьлек әтисе булды. 84-не тутыргач рульгә утырган, безнең белән гөрләтеп, рәхәтләнеп әңгәмә кырды. Дин белән егылып китеп, дус түгеллек хакында сөйләде дә, көчле итеп баса-баса гармун телләренә уйнап җибәрде. Субханалла, таң калырлык. Биюдә уйнасаң әтки, шәп була. Миннән шул бөтен Татарстан халкына ойнар сәлам әйтәсем килә. Менә шул, Күрәсең, язмышларда шулай язылган булса кирәк. Бик иртә иреннән калган Рима бер ялгызы балаларын торгыза. Әни буларак та аның уңышлары бихисап. Улы Константин бүгенге көндә Башкортстанда яши. Музыка белән шөгыльләнә, аранжировкалар ясау белән мәшгуль. Кызыны әле кечкенәдән төрле конкурсларда катнашкан. Әнисе кебек матур һәм зәвыклы булырга омтылган. Бүген исә ул Америка Кушма Штатларында ире Джереми белән бергәләп Трамп һәм Байрон арасындагы көрәшне якыннан кызыксынып күзәтә. Инде безнең бүгенге героебызга кагылышлы Америкадагы соңгы хәбәрләргә килгәндә, бик тиздән Нейла белән Джереми Рима ханымны бәхетле әби итәргә җыеналар икән. Ихтибар элемтәдә Калифорния, Голливуд, бар дөнья йолдызларын үз иткән кояшлы Лос-Анджелес. Нейла, хәерле көннәр. Бездә хәерле көннәр, хәерле кичләр сездән нинди вакыт хәзер? Бездә инде кичләр. Мин бөтенсенә дә минем әни шикелле, менә әни безгә укыгыз дип әйтте. Телләр өйрәнегез диде. Телләрне өйрәнергә, менә инглиш телен әйтермен, learn, and be inspired. So that's what English telендә шулай укыгыз дигәнне аңлата. Казанны, Татарстанны сагынасызмы? Сагынам. Мин безнең Шәй көне мин Уфада булган чагымда, Казанда как олимпиада сама булган иде. Универсиадада шунда катнаштым, волонтер булып. Һәм дә шунда нык итеп акчада шулай. Һәм бөтенсенә дә сәламәтлек. Шатлыклар, рәхмәт, интервью миннән дә алган. Киң кырлы, сәләтле, һәр яктан килгән, уңган булган безнең бүгенге героебыз. Төрле рольләрне башкару дисеңме, пьесалар язып, аларны сәхнәләштерү, шигырь язып, җыр булдыру, бии тамашачыны үз итү, матур завык ясе буларак тирә-юньдәгеләрне таң калдыру, санап киткән сыйфатларның һәммәсе героебыз белән бәйле. Әлеге талантлы шәхес хакында сөйләгәндә, аларны дәвам итәргә дә бик җиңел. Күп тапкыр үзен режиссер, драматург буларак та сынаган Рима Ключерева татарларга хас булмаган берничә моноспектакльдә сәхнәгә куйган һәм үзе үк менә дигән итеп башкарып та чыккан.
Сәгать ярым, 2 сәгать буе бер үзе төрле образга кереп, хәзерге таләпчән тамашачыны ялыктырмый кала алу җиңел эш түгел. Бүгенге көнгә Рима ханым тагы бер кызыклы кино проектка чакырылды. Бер үк вакытта үзе язган шигырьләргә җырлар җыентыгы чыгару белән дә шөгыльләнә. Уйлары күп, теләге зур, таланты бар, энергиясе ташып тора безнең героебызның. Ә күптән түгел исә Рима Ключерева дәрәҗәле Татарстанның атказанган артисты исеменә дә лаек булган. Котлыйбыз һәм бары тик уңышлар теләп калабыз сезгә. Талантлы, уңган һәм һичшиксез бәхетле ханым.